Без шулай итеп быел табигатьтә ял иттек. Әлфиягә дигән минем сюрпризым килеп чыкмады. Әмма мин күңелсезләнмим. Чөнки без Әлфия белән яхшы ял иттек. Аның туган көне дә бик күңелле үтте. Мин табигатем белән сәяхәтче. Сәяхәт итәргә, табигатьтә ял итәргә яратам. Табигатьтә ял итү сәламәтлек өчен бик файдалы. Быел Илдар кунакханәдә ял итәргә теләде. Әмма анда безгә бүлмә калмаган иде. Илдарның кәефе төште, билгеле. Чөнки ул миңа сюрприз ясарга теләгән иде. Ә мин аз гына да борчылмадым. Киресенчә, шатландым гына. Ул бүлмә бик кечкенә иде. Миңа ул кунакханә бөтенләй ошамады. Табигатьтә ял итү, минем өчен зур бүләк. Әмма минем сюрприз тормышка ашмады. Минем кәефем төште. Чынлап, кунакханәгә без соңа калдык. Буш бүлмәләр беткән иде. Без караган бүлмәдә уңайлыклар да юк иде. Без планнарны үзгәрттек. Әлфия белән табигатьтә ял итәргә булдык. Өйгә кайткач, дусларыбызга шалтыраттык. Без табигатьтә дусларыбыз белән ял итергә булдык. Икенче көнне безнең янга дусларыбыз килеп җитте. Һәм без елга буена киттек. Без су коендык, җиләк, чәчәкләр җыйдык, балык тоттык. Дусларым миңа яңа фотоаппарат бүләк итте, һәм без фотога төштек. Мин балык тотарга яратмыйм. Шулай да дусларымның балык тотуын күзәттем. Минемчә, балык тоту, күңелсез шөгыль. Мин табигатьтә ял итү күңелсез дип уйлыйм. Чит илгә бару, шәһәрдән шәһәргә сәяхәт итү, истәлекле урыннарны карау күпкә кызыграк. Әмма быелгы ялыбыз начар булмады. Әлфиягә ошагач, мин шат. Һей, онытып җибәргәнмен, Әлфиягә нинди сюрприз ясарга булган идемме? Мин аңа бүләк әзерләгән идем. Әлфия бу бүләк турында күптән хыяллана иде. Мин Әлфиягә палатка һәм йокы капчыгы бүләк иттем. Кунакханәгә урнашкач, Мин Әлфия белән кичен табигатькә чыгарга, елга буенда учак ягарга теләгән идем. Әмма төнне табигатьтә түгел, кунакханәдә уздырырга уйладым. Бу өч көнлек сәяхәт минем өчен истәлекле вакыйга булды. Илдар миңа палатка һәм йокы капчыгы бүләк итте. Бу минем хыялым иде. Без искиткеч яхшы ял иттек. Кичә дусларыбыз белән очрашканнан соң, бу ялны искә төшердек.